Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибулина, алға таба койбір темалар турында. Ярдәм иткән өчен аркасына пычак кадаган. Бүген шәһәр судында ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәренә һөҗүм итү буенча җинаять эшенең чираттагы утырышы узды. Балаларны игътибарсыз калдырмагыз. 9 яшьлек кыз тәрәзәдән егылып төшкән. Республикада янгынга каршы махсус режим игълан ителде. Инспекторлар рейдка чыкты. Бүген шәһәр судында ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәте фельдшерына һөҗүм итү буенча җинаять эшенең чираттагы утырышы узды. Исегезгә төшерәм, 25 мартта 5 айлык балага ярдәмгә килгән медицина хезмәткәренең аркасына гаилә танышлары 2 тапкыр пычак белән кадый. Теманы Гүзәл Шахапова дәвам итә. Гаепләнүче Евгений Рябова битен кәгазь белән каплый дулкынлана. Тикшерүчеләргә булган хәлләр турында сөйләгәндә исә үзен тыныч тоткан. Хукук сакчылары әлеге хатын-кыз 2 тапкыр пычак белән кадый аламы икән дип шикләнеп тә куйган баштан. Агрессии не проявляла, то, что меня удивило, что она внешне вызывала впечатление спокойного человека. То есть, как я с ней разговаривал, спрашивал, что послужило причиной, то, что он, в чем он подозревался. Неординарная, так скажем, ситуация. Тикшерү барышында җинаять кылучының алкоголь куллануы ачыкланган. Хатын-кыз медицина хезмәткәрен балага ярдәм күрсәтелгән вакытта җәрәхәтләгән. Сабыйның тән температурасы 39 градуска кадәр күтәрелгән булган. Пояснила, что между ними и потерпевшим возникли конфликт из-за того, что фельдшер сказала то, что заберут ребенка. 50 яшьлек ашыгыч ярдәм станциясе хезмәткәренә коллегалары ярдәм күрсәтә. Аны тиз арада хастаханәгә салалар. Пычак йөрәккә кадалырга берничә миллиметр арагына калган була. Бәхеткә фельдшер савыккан, хәзер кире эшенә чыккан. Әмма чакыруларга барганда курку хисе калган. Ашыгыч ярдәм хезмәтендә эшләүчеләрнең күбесендә шундый ук хәләт. Хәзер медицина хезмәткәрләре судта гадел хөкем чыгарырлар дип көтә. Поставив точку в этом деле, лица, которым оказывается помощь, либо им родственникам, чтобы они видели, что какие последствия могут быть в случае неадекватного, преступного нападения на сотрудников скорой. Гаепләүче я гаепләнүчене 8 елга ирегеннән мәхрүм итәргә кирәк дип саный. Гаепләнүче хатын-кыз фельдшерны үтерергә теләмәдем дип гафу үтенде. Она меня оскорбила, ударила. Прощение прошу вас. Хөкем карары дүшәмбе көнне билгеле булачак. Гүзәл Шахапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кама балалар хастаханәсенә 9 яшьлек кызны китерделәр. Ул кичә кич 18:07 йортының 3нче кат тәрәзәсеннән егылып төшкән. Хастаханәгә китергәндә хәле авыр булган. Башта ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсендә тикшергәннәр, аннары балаларныкына реанимация бүлегенә күчергәннәр. Хәзер дәвалану бара, кызның гомеренә куркыныч янамый. Егылганда аның тәне җәрәхәтләнгән, эчке органнарына зыян килгән. Она хотела побыстрее встретиться со своими родителями. Для чего открыла окно, наверное, хотела посмотреть. Все зависит от того, откуда падает, с какой силы падает. То есть или она просто шагнула, или она с разбегу упала, какой вес ребенка. То есть много причин, в зависимости от которых травмы будут или такие, или другие. Белгечләр балаларга карата игътибарлы булырга киңәш итә. Аеруча эссе көннәрдә тәрәзәләрне ябып йөрергә. Бөҗәкләргә каршы куелган шелтәрләргә ышаныч юк. Алар 1 яшьлек баланы да тотып калырга сәләтле түгел. Татарстанда пенсияләрне яңадан исәпләү турында гаризаларны рәсмиләштерү очраклары турында билгеле булды. Гражданнарны пенсиягез 10 тапкыр арта дип алдаучылар бар. Бу хакта Татарстан Республикасы буенча Россия пенсия фонды кисәтә. Ведомство хәбәр итүенчә, Совет чорында пенсиягә чыккан гражданнарның пенсиясе Совет чоры акчасыннан күчү нигезендә исәпләнгән һәм тагын исәпләнергә тиеш түгел. Армиягә бармасаң, дәүләт хезмәтендә эшли алмыйсың. Владимир Путин хәрби хезмәттә булмаган иратларга 10 ел дәвамында дәүләт хезмәтендә эшләүне тыю турында закон проектын имзалады. Бу армиядән качып йөрүчеләргә кагыла. Әлеге документ хокукый мәгълүмат порталында эленгән. Моннан тыш хәрби комиссариат җитәкчегә хезмәткәрнең армиядән качып йөрү турында хәбәр килсә, җитәкче аны 10 көн эчендә эшеннән азат итәргә тиеш.
Июль азағына қадар республикада ісі хауа тұрышы соқланашақ. Шул уңайдан республикада махсус режим иғлан етілді. 40 күнні ут урманнарны ауыл һәм шәһәрләрне шулғап алырға мөмкин. Шул уңайдан инспекторлар рейдларға шыға. Бүгін олар ГЕС бистәсендәге мәдәниет һәм ял паркын тикшерде. Ял үтү аттракционнары һәм сәүдә үзәкләре бер-берсенә якын урнашкан. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәләме безнең сюжетта? Хагиде бузучыларны узак эзләргә туры килмәде. Паркка керү белән сәүдә нуктасы янында мангал тора. Знаете, что нельзя жарить здесь? У нас вроде там все согласовано. Я не знаю. Агачлар янында мангал кую тыйыла, әмма бүген инспекторның төп бурычы җәзалау түгел, ә кисәтү. Өстәвенә киоск хуҗасы эш урынында юк иде. Инспектор аның белән телефон аша сөйләште. Бер тәүлек эчендә эшмәкәр хатасын төзәтергә тиеш. Конечно, все знаю. Я же не просто так тут шашлык жарю. Сюда бы не знающего человека не поставили, правильно? Ничего не загорится. Все хорошо, все закрывается, видите? У нас мангал закрытый. Отсюда угли не выпадут. Не выпадут, ну вот так вот. Икенче киоскта фастфуд пешерәләр. Ул бу була калса, янгын сүндерү җайланмасы да мичкә белән суда юк. Ә менә киләсе киоск хуҗасы инспекторны көләч йөз белән каршылады. Гәрчә бу объектта хаталар булса да. Конечно, нужно. Иногда лишний пинок нас подвигает исправлять ошибки свои. Какие вот нарушения у вас обнаружены, как будете исправлять? Розеточку исправить надо, огнетушитель, все исправится в течение недели, даже раньше. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы инспекторлары башка кисәтү ясамаячак. Әгәр хаталар бер атнадан соң да төзәтелмәсә, 2000-нән 5000 сумга кадәр штраф түләргә туры киләчәк. В ходе проведения профилактического рейда было выявлено ряд замечаний продавцами в ларьках, а именно это отсутствие огнетушителей, емкости с водой и неправильно установленными розетками на горючем основании. А также были проведены ряд бесед с гражданами, отдыхающими в парке, парковых зон, о некурении в парке. Янгын чыгу статистикасына күз салсак, ут күбрәк ялларда күзәтелә. Шәһәрдәшләр күпләп табигатькә ял итәргә чыга. Урманнарда җир кыры, ут чыкса, янгын тиз тарала. Шуңа аеруча да игътибарлы булырга кирәк. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Белгечләр хожга барганчы менингокок инфекциясына каршы вакцинация уздыру кирәк ди. Ел сайын хожга дөньяның 160 иленнән 2 миллионга якын кеше, шул исәптән Россиядән 16 меңгә якын, Татарстаннан 1000 ярым мөселман изге сәфәр кыла. Якын көнчыгыш илләренә коронавирус инфекциясы хас. Шушы авыру теркәлә башлаганнан бирле, ягъни 2012 елдан дөньяда коронавирус инфекциясының 2000-нән артык очрагы ачыкланган. Аларның 700-гә якыны үлемгә китергән. Сауд Арабстаны, Катар, Иордания, Берләшкән Гарәп әмирлекләре, Алжир, Туниста бу инфекция еш очрый. Коронавирустан юллары яки аш кайнату трактында интоксикация синдромы рәвешендәге көчле тын юлы инфекциясын кузгатучы. Патология үзен гадәттә ринофарингит яки гастроэнтерит кебекрак сиздерә. Шаладан хожга баручылар менингокок инфекциясына каршы прививканы йогышлы авырулар хастаханәсендә ясата ала. Бу атнада 30 июльдә хәрби диңгез флоты көне билгеләнеп үтәчәк. Шул уңайдан Чаллыда бәйрәм программасы әзерләнә. Чара сәгать 10-да Ватан ана мемориалы янында башлана. Бәйрәм программасында кунакларның чыгышы, мәңгелек ут янына чәчәкләр салу каралган, ватаныбызның тынычлыгын саклап, хәрби бурычын үтәгән һәркемне хәрби диңгез флоты көне белән котлыйбыз. Бүгенгә менә шулар, алдагы ялларыгыз күңелле үтсен, сау булыгыз.